Бисмиллахи рахмани рахим. Әлхәмдулиллахи раббил аламин. Әссалату вассаламу аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхаби әҗмаин. Хөрмәтле дин кардәшләрем, әссаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сезнең белән бергә Хузур ТВ каналында гаилә дәресләрен дәвам итәбез. Бүген җәмәгать һәрберебез үткән, үзебез дә шундый булган, балаларыбыз да, оныкларыбыз да нәкъ шундый ук булачак. Яшь үсмерлек вакыты турында, алар белән ничек урта тел табырга, аларга ничек тәрбия бирергә, шул турында сөйләшербез. Яшьрәк вакытларында шул мәсьәлә буенча мин куркмыйча өйрәтә идем, болай эшләгез, тегеләй эшләгез. Хәзер балаларым үсә-үсә бара, алар да шул вакытларга килеп җиткәннәр. Кайчан үз характерлары, үз фикерләре, үз уйлары, кире әйтүләре нишләргә? Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм җәмәгать хадис шәрифләрендә безгә искә төшерә. Һәм без дә шушы хадисләрне үз балаларыбызга искә төшерик. Бер кеше дә кыямәт көнендә үз урыннан кузгалмас. Иллә мәгәр, һәм пәйгамбәребез нәрсәдән башлый, яшь үсмерлек вакыты өчен җавап бирмичә ди. Әйе, аннары олы яшь, картайгач дип тә әйтә. Вәләкин иң беренче менә шушы мизгелдән, ягъни шушы вакыт килгәч, балабыз бәлигатькә килеп җиткән, балабызның гамәл дәфтәрләре ачылган, улыбызның, кызыбызның ике як фәрештә бөтен гамәлләрен, сүзләрен, эшләрен язып бара. Шунда бердәнбер юлдыр бу әзрәк дин ягыннан, кызым, улым, мин күрмәсәм дә, мине тыңламасаң да, миңа ошамаган эшләрен эшләсәң дә, аңла һәм бел. Сине белән даими рәвештә ике фәрештә ун яктан һәм сул яктан, һәм алар бөтен эшләреңне, сүзләреңне язып баралар. Әйе, вакыт килгәч, шушы гамәл дәфтәрләрен сиңа биреп, кыямәттә син Алла каршында һәрбер эшең өчен, һәрбер сүзең өчен җавап бирерсең. Куркытмыйча, әлбәттә, вәләкин бала аны белсен. Һәм шунда без тырышыйк, үзебезне дә искә алып, үзебезне дә нинди акыллы булсак та, шушы дәрәҗәгә китерик, үзебез дә яшь үсмерләр шикелле уйлый башлыйк. Һәм шунда Үз балабызга ярдәмчән булыйк, булышчан булыйк, дус булыйк. Бәлки әти-әни вазыйфасын әзрәк калдырып, балабызга дус булыйк, җәмәгать. Аны белән бергә уйнап, ул яраткан нәрсәләрен карыйк. Ул вакыт үтәр. Бездә дә үткән. Без дә әллә шул вакытта ниндидер хоббига ябыштык, ниндидер эшләр эшләдек, әти-әни белән талаштык. Балабыз да бездән туган бит. Без шикелле аны эшләячәк, ачуланачак та, безгә акырачак та, безне тыңламаячак та. Шунда, җәмәгать, без анарга дус булыйк. Аңлыйк, ярдәм итик, баланы сындырмыйк, чөнки сындырудан файда юк. Әйе, шушы улыбыз, кызыбыз шул яшькә барып җиткәч, ул үзене бит зур дип хис итә. Олы, үстем, мин беләм, мин акыллы. Шунда җәмәгать, әйе, без анарга да нәкъ шулай ук карыйк. Әйе, үскән, әйе, акыллы дип. Һәм нинди менә дин ягыннан нинди таләпләр бар, шуны үтик, җомгага үзебез белән йөртик. Әйе, ул безне тыңламый, ул безне ишетми. Вәләкин хәзрәт сөйләгән вәгазен бәлки ишетәчәк. Чит кеше әйткән социумда булган әйберләрне нәрсә балабызга тәэсир итә, нәрсәгә бәлки мәктәптә бәйләнәләр, бәлки анын шушы битендә әллә нәрсәләре чыккан, без аны косметологка алып барыйк, тикшерик, карыйк, нишләтик, ярдәм итик. Без дә шушы яшьтә булдык. Безгә нәрсә җитмәгән, балабызга аны бирергә тырышыйк. Хәзер бит замана, җәмәгать башкача, хәзер бөтенесе бар. Шуңа күрә дингә игътибар биреп, ул олы бит, ул динле булырга тиеш, җомгада катнашырга тиеш, вәгазьләрне тыңларга тиеш, аралашу булырга тиеш. Шунда без алар белән бергә үзебез белән йөртеп, нишләтеп, аларга тәрбия бирик, мисал күрик һәм шунда Алла бирсә, шушы вакыт тизрәк үтәр. Хөрмәтле әти-әни, әйе, балабыз тыңламый, без анарга акырып әйтәбез, тавыш күрсәтә, күтәрәбез. Ярамый. Без анын халәтенә төшик. Шушы бер елга, ике елга үзебез дә шушы яшь үсмер шикелле үзебезне тотыйк. Әйе, без акыллы, без уйный алабыз, уйнап. Шунда кызыбыз, улыбыз безне дус итеп күрсен. Әти-әни буларак ул безне ха кабул итми. Ул без әти-әни буларак анарга нәрсә әйтсәк тә ул ишетми, кабул итми. Шуңа күрә монда акырулар, кулга алу таяклар бер нәрсә ярдәм китермәс. Дус булыгыз. Үзегез дә шушы яшь үсмер шикелле уйлагыз, фикерләгез. Шунда Алла бирсә, Алла Тәгалә бәрәкәтен бирәчәк. Расулыбыз саллаллаһу алейхи вә сәлләм, җәмәгать ул бу дөньяга килеп, безгә нинди без булырга тиеш дип күрсәткән. Һәм һәрбер хәлдә без пәйгамбәребездән өйрәнәбез. Расулыбыз нәрсә ди? Һәрбер кеше белән анын телендә сөйләш ди, анын дәрәҗәсендә сөйләш ди. Әгәр дә ул яшь үсмер икән, без анын дәрәҗәндә аны белән сөйләшик. Һәм шуны белән без анын Дәрәҗәләрен күтәрик. Җәмәгать, ул Расулыбыз әйтә, ул, ягъни Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткәч, Аллаһ Тәгаләнең әмере ул. Шул турында онытмыйк. Шунда Алла бирсә, балабызга без дус булсак, балабыз белән анын телендә сөйләшсәк, анынча фикерне йөртсәк, Алла бирсә, балабыз да бәхетле булыр, унышта, рәхәттә яшәячәк һәм шушы вакытта төрле хаталарын эшләмәячәк. Аллаһ Субхана ва Тааля һәрбер балаларга бәхетләрен бирсен. Һәрбер балаларыбызны төрле хата гөнаһлардан Аллаһ Тааля саклап, һәм шушы бала мәктәптәме, өйдә дә мине әти-әни ярата, мин әти-әнинең иң яраткан баласы хис итсен һәм үз эченә ябылмасын иде. Хөрмәтле балалар, әлбәттә, сез әти, әни ул сезне ярата. Сезгә нәсихәтләр бирә. Ләкин сез үзегезне мин үстем бит, беләм. Алар иске вакыттан белмиләр, аңламыйлар, ха яңача фикерлиләр. Менә һәрбер буын шулай ук уйлаган иде. Ләкин сез үскәч, олайгач, карале, әти-әни дөрес әйтә иде. Гаилә мәсьәләсендә булсынмы ул, уку мәсьәләсендә булсынмы ул, мәктәптә уку булсынмы ул, әти-әни әйткән сүзне сез искә алырсыз. Шуңа күрә әти-әнине яратыгыз, аларны үпкәләттермәгез һәм алар әйткән сүзләрен тыңлагыз. Һәм шушы Хузур ТВ каналында гаилә дәресләренә ешрак килегез һәм тыңлагыз.